Безнең сөйкле һәм кадерле әниләребез, әбиләребез, сезне ихлас күңелдән иң күркәм бәйрәмнәрнең берсе Әлия көне белән тәбрик итәбез. Бу бәйрәм безнең һәр кайсыбыз өчен дә кадерле. Бишектән алып безнең һәрберебезне җир йөзендәге иң якты һәм кадерле кеше әни озата бара. Еллар үтеп, турыгачтабыз, әниләребез ярдәменә мохтаҗ булып кала бирәбез. Әниләребезгә, йөрәгебезгә, иң якын кешеләребезгә без төрле яклап бурычлы. Буыннардан буыннарга әниләр мәрхәмәтлелек, шәфкатьлелек, мәхәббәт, наз үрнәк Нәкъ менә сез әниләр тормышының кыйммәтен аңларга өйрәтүчеләр, кешелек өчен кирәк булган әхлакый сыйфатларны тәрбиягә омтылучылар. Һәрбер хатын-кыз әни булгач, башкалар турында кайгырта башлагач, үзенең барлык күркәм сыйфатларын җигеп, кадерлесенә тиешле тәрбия бирү өчен бөтен күңелен сала. Шуңа күрә һәрбер хатын-кызга ана булу бәхете, ана мәхәббәтен татулар үшерүгә Шерүгә сәләтле кешкәйә мәхәббәтне тыю ләззәтен телисе килә. Күркәм бәйрәм көнендә, кадерле әниләр, бездән чиксез ихтирам сүзләрен кабул итеп алыгыз. Сезнең күзләрегездә елмаю сүрелмәсен, яратыгыз, яратылыгыз, бәхетле булыгыз. Һәрбер әнине олуг бәйрәм белән котлап, зур бәхет, ныклы сәламәтлек һәм барлык хыялларыгыз тормышка ашуын телибез. Фәнис Миңнефаизлы. Хәзер, хөрмәтле авылдашлар, шушы уңайдан Картаймасын әле ерек исемле театр коллективы Хәбир Ибраһимовның «Сына килер йөз кеше» исемле ике пәрдәлек музыкаль комедиясын сәхнәләштерә. Вакыйга шәһәр өендә бара. Спектакльне сәхнәгә куйды, музыка белән тулыландырды режиссер Фәнис Арысланов. Әдет белмеш әйтмәгәндәр инде борынгылар. Әле дөрес булса янына бер җигиттә килеп җигит кем икән белмәдем. Ха, бер-бер хәл була күрмәсен, бер-бер хәл. Ни әйтмәйин дә, бер-бер тик кызабыз бит ә. Эш янында төп тәк суммасы була моның тәк. Әй, шутлыйсың да шутлыйсың, идәйна бер тән тапшаны юк. Алтын, акшаны шутласаң гына, инаны, шуттап юансаң гына. Мин бит бухгалтер идем. Менә Аллаһа бирса, Әле пенсияға шыққашта ішлерге есеп бар әлі. Әміне қызыңызды мен үстердім енді өзімнің қызмет қақына. Шуа да бейгіррәт киятындыр енді ол мені. Мен оның бейт комсомол бұзнасына тіне өтілеп бардым бағат кәшейімнен. Ей, әлік бүтін әйткен сөзімі тұңай тұрғаны е, өте тұрғаны е. Қазір міне олған киімімі де ұшатмай. Кимеш мен ола білмеймін? Ярар, ир алыр әлі мен? Ир алыр әлі, ир алыр. Үсті қызымыз үсті. Біз ғана қартайды ға. Хатырында мы хатын? Біз қызны жұплатқанда, теге нинди жүр жүрлі тұған ғалы? Теге қызым қызым дейм. Ай, ай, еске түшті. Қызым қызым қыз кіші, қызыма келер ес кіші. Ес кішінің арасынан өзіне табар өздешін. Ес кішінің арасынан өзіне табар өздешін. Қызым қызым қыз кіші, қызыма келер ес кіші. Килә башларлар инде, килә башларлар. Тик менә күңелем бер дә тыныч түгел. Нигә алай икән соң ул, ә? Алар килерләр. Тик туйлар үткәрү кадәр ой хой бик күп расходлар сорый. Бер-бер хәл була күрмәсен. Эй, тукта сана. Шушы сөйләнеп торсаң, җәйле утырсаң, бер-бер ханым булып куюда ихтимал.
Кая киттем икән соң буа, 12-ләр тулды бит. Әллә кинога киттем икән, ә? Ә, кино дигәннән бүген хатын бик яхшы Эммануэль дигән кино бар дип ишеткән идем мин. Менә шул кинода анадан тума шәре йөриләр ди. Шул кинода шәре кызларны карап кына куанмасаң, буш куа. Сидә тутырган буласың бит әле, идә хатының ихтигар юк. Күпме яшәп тә хатын, әле син мине аңлап бетермәгәнсең икән әле. Сәбәбе генә булсын. Мин уяңнан хатынны да. Мағу! Хай, иттелар идамы, ирләрнің қортайға шы қуаты тілген күшәрі. Хай! Лимонти. Лимонти, лимон. Бик батыр жаңғыр, нәк теге рекламада көгеймі. Ле-мон-ти. О, эмемен. Шоп, эмемен артиясында боталып ерсен керейді сен. Башқаға ярамысын. Ақша өздестірген бұл едің, ақша. Тартырыма бұл кәрі, тартырымызға жоқ мұл деп кірген едім. Үш ой, қар, хетмет қақыр үлмей. Бәттін әрәм тамақлар, завод ішіләмі, әрәм тамақлар іскі күләтілер шында жүрі. Күн сон, көйтен әсә қойда, реклама да, реклама. Сың бітмін, тартмін, бітмін, тартмін. Менде бар бітінді, бар, білем бітінді. Әмі ләкін теге сұсыр заманында тұлыңға берген әлі үйтті, қатырында әмі? Әй, мұна шу жиып қоған бар мені, мұна қар соң бәйесі көтмі мекен, қазірге бәйесі, қазір, жауқары әмі тез кенә. Эй, юкка, юкка, Жауфария, бізді тіштәп таштаған бұлай дек мейді, ә? Оңла, біз қадыр социализмнан капитализм үшірінде яшайбез. Хәр дейін сона олы, өзің біләсің бейт банкрот. Біз күлттен банкротта енді жаны, біләсің дейсә, жиған 40 мың ақшабыз өзгір кініштеда ядып қалды, жанды, ашамадық, ішмедік. Біләсіңіз мұл уақытта ол ақшаға үш волгы машина салып бұлайды, ә қазірамар нәр саласын, олсаң бір қос түшкәсі кейін арқа. Қойғырма қатын, Тізден гаражу сатамыз, сұл сатқан ақшаны банка саламыз, дивиденд аламыз, процент қолтырамыз. Ана шетелді аңы кішілер дивидендқа яшайлар дейін. Дивиденд, дивиденд,
Атақ, әлі иттәс қызларына шалтыратайым екен, он екен тұрды бейт. Тегі лимонтиде ерайым ашым салып жән бейтті бейт. Сені қаман сабы балайтып көре. Бұл жылға сенің үшін әменім кеңесім шул, ашықма кеуге шығарға, ашықма. Ашыққан юға ди,
Аны гына нигәдер ошып тора би. Кеүгә чыгуларын кызым бик күп расходлар сорый. Мен әйтә дигән менә. Ярар, әйтә ярар. Соң ярар, ярар, ярар. Ә егетнең исеме ничек? Салих. Салих. Карале, мусулман дигә дигән бит, әйме, карале. Салих. Эй. Хәзер, хәзер. Аны җабай дөнья башагатларыннан арынып торган җыпы бар, әйме кызым. Җабай матур кичәр. Хәзер, хәзер. Хәзер, хәзер. Уф, суру алалар мине. Әбу, ни булды миңа? Күңел булгана. Әгәр врачлар дөрес әйткән дөрес булса, мин ни эшләрмен? Ни эшләрмен? Алдады мине. Ташлады. Бәлки, врач чакыртып... Юк, мин баланы табачакмын.
Ул минем беренче мәхәббәт истәлеге булып калыр. Мин сезне сезгә койгы китермәм. Бу шәһәрдән китәрмен. Сезне хур итмәм. Китеп кая барасың соң син? Бер куыш табылыр әле шунда. Кызым, кызым. Гаиләгә тап төшердең бит син. Бер урын диме ул? Бер урын ди. Бер урын, бер урын. Табар мин сиңа бер урын. Юк, юк, юк. Кызыбыз бер кая да китмәячәк. Ярай, җитте, мин дә тыңлагыз әле. Кызым, син авылга абый янына китәсең. Анда сине белүче дә, күрүче дә булмас. Соң абыең сине урманда яши түгелмесен. Кызыңны җәнлекләр җанына җибәрәсең бай. Тагы да әйбәтрәк. Авыл халкы да белмәс. Абый урман каравылчысы. Анда сине кызым белүче дә, күрүче дә булмас. Иртәме соңны бары дәнер бит инде бала бит ул җиһаз түгел. Утар урманын ачып димәңге сал. Китәмисез сезне бик күп тыңладым, һәр мине дә тыңлагыз. Менә мин нишен әйтәм шулай булыр. Болай, кызым син баланы табарсың. Ул тапкан бала синеке булмас. Ул баланы мин табармын, минеке булыр. Авыл бала миңа кем булыр? Кем баласы билгеле инде, кыз тусасын икеш, малай тусасын икеш. Ула ярамай торганды бит инде ани. Яклаган да яраган бит, кызым да яра. Кем сиңа ышаныр? Ышанырлар, ышандырырлык итеп эшләрбез. Җиренә җиткереп. Сын сиңа пенсия чаралагы җитә бит инде. Осасы, ана Кытайда 90 яшьлек бер кашык бала тапкан дие. 25 баласы бар дие. Соңгы иренә 28 яшь дие. Безне ничек өйрәттеләр әле? Туган ил сораса. Туган ил сорар ул. Безнең әбидә калып китте ул. Булмага ебала алмасын. Ул баланың кемнән туганын, каян килгәнен сорап тикшереп тормаслар. Законлы рәвештә тертәрбез, нигезе бар. Бала туган, а мин нишләрмен? Телисен икән кыш, телисен икән кию кышы. Бик сагын сам кой деп килеп жүрсең, хәр син ирекле кыш, миңа булашасың. Эй, ани, тегіла ярамай тұрғандыр инде ол. Ярамай да, ярамай, ярамай да қарамай. Кызым. Бес не да, өзім не да, хәрлікке қалдырасың келмеса, менім тәттіңі ағыз алаш. Бір нешләп тә болмай инде, язмышқа бұйсын ұрға тұры келе. Рас құтығына азыр болай инде, рас құтығына. Е? Риза инде, риза. Ялгышнаны күз яшы белән генә юып бетереп булмай. Без синең белән генә түгел, бик күпләр белән була торган хәл бу. Эшең белән нишлисең? Эш беләнме? Эш белән эштән китәргә туры килә инде. Кем сиңа белешмә бирә, кем справка бирә? Лигретне түләмәгәч тагы справка бирә бит, тагы расход сыра расход бит инде бу. Бәрә инде җаным, бәрә. Расход өстенә расход чыгып торачак, син шуны санап торачак. Сын, аны тапмыйча гына булмыймысың? Син аны миңа әйтәсеңме сен? Бұла тұрғанды бүтін тапмайшы да, қанәлі. Қалмай. Сын бүйт енді ұл, бала бұл баштың ішік тұрысы, күрінлерге, білінлерге тұрысты бүйт енді ұл. Күріне, қойдың тағы бір асқот өстері асқот бүйт енді бұл. Жоу, қалия. Әді, мейсің ә? Жоғар я! Нәрсе болды? Топты шыға болмаймысың деймен, әйді әлі, қарады. Мен айтасың мысаң айтасың мысаң айтасың мысаң айтасың мысаң айтасың. Неше? Қойып қойған, ұшаған ба? Тош!
Монти, утыр әле, утыр.